Амансыз, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда мин Эльвира Камалетдинова. Бүген безнең программада. Бөгелмә шәһәрендә азнакай таксистын үтерүдә гаепләнүчеләр тоткарланган. Узак еллар сәламәтлек саклау өлкәсендә эшләгән Вәдүт Хәйруллин вафат. Бер гасырлык юбилей Зинаида Синявскаяга 100 яшь. Ә хәзер бу һәм башка яңалыклар хакында тулырак. Тасыр төзелүнең 100 еллыгын бәйрәм итү безгә тарихка яңаша карарга, алдагы буыннарның героик хезмәтен искә алырга һәм бәяләргә мөмкинлек бирде. Бу хакта 18 декабрь көнне Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов Тасыр төзелүнең 100 еллыгын бәйрәм итүгә әзерлек һәм аны уздыру буенча оештыру комитеты Татарстан Республикасында 2021 елда Туган телләр һәм халык бердәмлеге елын әзерләү һәм уздыру буенча оештыру комитетының Татарстан Республикасы Президенты каршындагы милләтара һәм конфессия ара мөнәсәбәтләр советының уртак утырышында хәбәр итте. Биредә шулай ук район башлыгына медаль дә тапшырылды. Әлеге хакта тулырак алдагы материалда. Утырыш Казан Кремленең вәкиллек корпусында узды. Анда Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Татарстан Республикасы дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин һәм башкалар катнашты. Утырыш барышында Тасыр төзелүнең 100 еллыгын бәйрәм итүгә йомгак ясалды. Ул билгеләп үткәнчә бер гасырлык юбилей Татарстанлыларның бердәмлеге һәм горурлыгы факторы. Шулай ук бөтен ил өчендә әһәмиятле дата булды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шулай ук Татарстан Республикасы бүләкләрен Тасыр төзелүгә 100 ел медальләрен дә тапшырды. Әлеге дәрәҗәле дәүләт бүләгенә Азнакай муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да ия булды. Татарстан Республикасы президенты указы нигезендә республиканың социаль-икътисади үсешенә куйган лаеклы хезмәте өчен Азнакай муниципаль район башлыгы Марсель Зөфәр улы Шайдуллин Татарстан Республикасының дәүләт бүләге Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы оешуга 100 ел медале белән бүләкләнде. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, 20 декабрьдә Марсель Шайдуллинның районыбызга килеп җитәкчелек итүенә 9 ел тулды. 17 декабрь көнне республика президенты Рөстәм Миңнеханов Азнакай районының 3 авыл җирлеге башлыгына Chevrolet Niva автомобиле ачкычлары тапшырды. Әлеге олы бүләккә Актүбә бистәсе башлыгы Александр Севастьянов, Туйка улы җирлеге башлыгы Регина Закирова һәм Ураза улы җирлеге башлыгы Алсу Шәрифуллина ия булдылар. Республика буенча 93 автомобиль һәм 7 микроавтобусны муниципаль берәмлекләр арасында үткән Республика смотр конкурсы җиңүчеләре алды. Бәйге 2010 елдан башлап үткәрелә. Аның максаты республиканың муниципаль берәмлекләре эшчәнлегенең нәтиҗәлелеген арттыру һәм җирлекләрдә яшәү сыйфатын яхшырту. 10 ел конкурс җиңүчеләренә 2300 автомобиль бирелде. Автомобиль гади транспорт кына түгел, без һәр яклап мобиль булырга һәм оператив карарлар кабул итә белергә тиеш дип белдерде Рөстәм Нургали улы. Әлеге тантаналы чарада Азнакай муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин җитәкчелегендәге делегация катнашты. Алар арасында Бирючевка авылы җирлегендә 2010-2020 елларда җирлек башлыгы булып намуслы хезмәт куйган Нуриева Мингизә Гатовна да бар иде. Ул республика президенты кулыннан дәүләт бүләге җирле үзидарәләрне үстерүгә керткән өлеше өчен медаленә ия булды. Аяныч хәбәр. Кичә Бөгелмәдә Азнакай пассажирлары белән бәйле җан өшеткеч аянычлы хәл булган. Төнлә драма театры каршында таксист үтерелеп, машинасы яндырылган. Мәгълүматлар буенча Азнакайдан Бөгелмәгә баручы пассажирлар юл хакын түләргә теләми, таксистка акча бирүдән баш тарталар. Әлеге фактны Татарстан Республикасы прокурор ярдәмчесе Руслан Галиев раслады. Ул Россия Федерациясенең Җинаять кодексының 105-1 статьясы буенча кеше үтерү маддәсендә җинаять эше ачылуын хәбәр итә. Әлеге җинаять буенча гаепләнүчеләр инде тоткарланган. Зур хөрмәткә ия булган табиб, сәламәтлек саклау өлкәсе отличнигы, Татарстан Республикасының атказанган табибы Вәдүт Лотфулла улы Хәйруллин белән хушлаштылар бүген. Вәдүт Хәйруллин Азнакай районының сәламәтлек саклау өлкәсенә 1966 елда килеп эшли башлый. 1971 елда үз теләге белән Актүбә сырхауханәсенә табиб-хирург булып күчкәннән алып, 2013 елда лаеклы ялга чыкканчы үз һөнәренә тугры кала. 47 ел хезмәт стажы дәверендә баш табиб урынбасары, хирургия бүлеге мөдире, табиб-хирург булып эшли.
Үзен шын мәгънәсендә ак халатлы шәфкать иясе итеп таныткан Вәдүт Лотфулла улы иҗтимагый эшләрдә дә актив катнаша. Район халкы хөрмәтен, ихтирамын казанган табиб берничә тапкыр Актүбә бистәсе Азнакай районы депутаты булып та сайлана. 1977 елда сәламәтлек саклау отличнигы күкрәк билгесенә ия булган Вәдүт Хәйруллинга 1993 елда Татарстан Республикасының атказанган табибы дигән дәрәҗәле исем бирелә. Бүген Вәдүт Хәйруллинны соңгы юлга озатырга район җитәкчелеге, медицина хезмәткәрләре, район халкы килгән иде. Биредә аны зурлап, хөрмәтләп, җылы истәлекләр барланды, якты хатирәләр яңгырады. Актүбә бистәсенең мактаулы гражданины Вәдүт Лотфулла улы Хәйруллинга 2 августта 81 яшь тулган иде. Дәвам итәбез. Декабрь башыннан ук шәһәрдә зур җанлылык шәһәр үзәгеннән башлап ишек алларына кадәр мәйданчыкларда бизәү эшләре бара. Оешма предприятиеләр, рәссамнар, сынчылар бу сарайлары карлы шәһәрчекләр ясау белән шөгыльләнәләр. Тирә-якта күңелле мәшәкать хөкем сөрә. Киләсе яңа елның символы үгез булганга күрә, төп сын булып Азнакайда җирән үгез сурәте урын алды һәм ул боздан ясалды. Яңа ел шәһәрчегенә килгәндә Азнакай нефть идарәсе Татнефтьнең УПРС цехы чана шуарга таучыкларны ясауда, кварталларны бизәүдә ПМК, Гарант, нефтеспецмонтаж, инженерлык шелтәре Азимутстрой, Юнистрой һәм башка бик күп оешма предприятиеләрнең хезмәткәрләре үзләреннән зур өлеш керттеләр. Кышкы салкын һава торышы булуга карамастан алар туңмыйча, шөмичә, бай фантазияләрен, сәләтләрен эшкә җигеп, шәһәребез халкын сөендерергә тырышалар, бәйрәм рухы тудыралар. Күпләребез төрле төсләр белән балкучы Сөембикә урамында, Татарстан мәйданында, парк һәм скверларда ял итәргә ярата. Бу бизәлешне, бу матурлыкны мөгъҗиза демичә мөмкин түгел. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, әлеге бизәлешкә өстәмәләр кертеп, шәһәрне бизәү бүгенге көндә дә дәвам итә. Бүген исә Татарстан мәйданында аюлар һәм болан сыннары да куелды. Яңа ел алды күңелле мәшәкатьләргә чыннан да бай, һәр җирдә матур итеп бизәлгән купшы чыршылар ачыла, балалар мөгъҗиза итеп Кыш бабай килгәнне көтә. Шәһәрдә һәм районда да төрле чаралар үткәрелә. Алдагы материал шәһәребезнең Монолит микрорайоныннан. Шәһәребездә иң беренче чыршы бәйрәме Монолит микрорайонында узды. Аллы-гөлле итеп бизәлгән чыршы ачу тантанасында олысы кечесе белән бергә район җитәкчелеге, район совет аппарат җитәкчесе Айдар Хәлиуллин, район башкарма комитетының җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев катнашып, микрорайонда яшәүчеләрне бәйрәм белән кутладылар. Шушы елда үзләренең гомер бәйрәмнәрен каршылаган юбилерларга рәхмәт хатлары тапшырдылар. Чыршы бәйрәмен оештыруда үзенең бар тырышлыгын куйган Тыңгы белмәс 4-нче территориаль иҗтимагый үзидарә рәисе Нурия Хаҗипова яшьләр үзәге коллективы белән берлектә яңа ел маҗаралары ясап, уеннарда катнашучыларга күчтәнәч бүләкләр тапшырдылар. Чыршы бәйрәмен җыр бию, Кыш бабай күчтәнәчләре белән кайнарча ишеп, күңел ачу тагы да онытылмаслык итеп ямьләндерде. Бер гасырлык юбилей. Бүген Азнакайда яшәүче Зинаида Синявская үзенең 100 яшьлек юбилейын каршы алды. Бәйрәм көндә Зинаида Михайловнага изге теләкләрен район башлыгы Марсель Шайдуллин да җиткерде. Балалары 4 оныгы, 8 оныкчыгының хөрмәтле әнисе, әбисе, карт әбисе булып яшәүче Зинаида Синявская Азнакайлыларга яхшы таныш. Гомер буе диярлек шәһәрнең 3нче урта мәктәбендә хезмәт дәресләре укытучысы булып эшләгән Зинаида Михайловна әллә ничә буын укучыга төпле тәрбия, белем һәм хезмәт серләренә төшендергәндер. 1920 елда Башкортстан Республикасының Стәрлетамак шәһәрендә туып, 10 класс белем алганнан соң авыр һәм мактаулы һөнәр укытучылыкка укый ул. Тик хезмәт юлын балаларга белем биреп түгел, Стәрлетамак шәһәренең хәрби заводында башлап җибәрә. Авыр сугыш еллары була ул. 1945 елда исә Евгений Федорович белән гаилә корып, 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Лаеклы ялга чыкканчы укытучы булып эшләгән Зинаида Синявская бүгенге көндә үз тәҗрибәсен, белемен оныкчыкларына да бирә. Район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм үзе гомер буе эшләгән мәгариф өлкәсе хезмәткәрләре Зинаида Синявскаяны котлап, ихлас теләкләрен җиткерде. ТАССРның 100 еллыгы елында бер гасырлык юбилейын билгеләп үтүче Зинаида Михайловнага истәлекле бәйрәмендә балалары, оныклары да матур котлауларын, рәхмәтләрен юллады.
Шушының белән сезнең игътибарга әзерләнгән материалларыбыз тәмам. Яңа эш атнасы күңелле вакыйгаларга бай булсын дигән теләктә калып, саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре «Шифа» заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Азнакаева, торговый центр «Шифа», улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Торговый комплекс «Гагаринский» представляет крупнейший центр мебели в нашем городе. Все в одном месте, в наличии и под заказ. Кухня и спальные гарнитуры, кровати, матрасы, столы, стулья, кухонные уголки и более 50 диванов и 20 комплектов столов, стульев в наличии. Изготовим корпусную и мягкую мебель по индивидуальным размерам и в кратчайшие сроки. При покупке кухонного гарнитура мойка и ручки в подарок. Также имеются подарочные сертификаты. Замер, выезд дизайнера и доставка по городу бесплатно. И, наконец, доступная рассрочка, кредит и оплата через терминал. Работаем без обеда и выходных с 9 до 18 часов. Торговый центр «Гагаринский», второй этаж, центр мебели, район мини-рынка. Испытайте флагманский кроссовер Chery Tiggo 8. Мощный двигатель 2.0 турбо, внушительный внедорожный потенциал, инновационные платформы от Chery и Jaguar Land Rover. Tiggo 8. Путешествуйте бизнес-классом. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова, 12Б, телефон 99 006. Неповторимый стиль, современные системы безопасности, отличная управляемость. Пришло твое время попробовать новый городской кроссовер FAV Bestturn X40. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова, 12Б, телефон 99 006. Новый смарт-кроссовер Chery Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня.
открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шайхутдинова, 12Б, телефон 99006. Кузовной ремонт в автоцентре «Диалог Авто». Рихтовочно-сварочная работа, качественная покраска в камере, компьютерный подбор автоэмали, полировка и многое другое. Гарантия 1 год. Мы находимся по адресу Азнакаево, Шайхутдинова, 12Б, телефон 99006, код города 885592. Скорость, комфорт, надежность. Да. Мы выбираем самое лучшее. Стильные, универсальные, практичные, яркие, классические, современные автомобили в автоцентре «Диалог Авто». Приходите к нам, и мы поможем сделать правильный выбор. Всегда для вас скидки и специальные предложения. Подробности по телефону в городе Азнакаево, 99006, код города 885592, наш адрес Шайхутдинова, 12Б. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, в доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаево в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Строительная компания «Руслан» уже долгое время функционирует на современном рынке. В настоящее время мы являемся крупной организацией, которая занимается проектированием, строительством, а также реализацией домов, мобильных и постоянных бань из дерева. Точность, надежность, качество – это про нас. Телефон для справок 99006, код города 885592. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.